Сугышчан һәм хезмәткә мемориал комплексында һәр ел сайын чистарту, моторлау эшләре алып барыла. Быел да оешма предприятие коллективлары вәкилләре комплекста тырыш хезмәтләрен куялар. Гадәттәгечә алып барылучы эшләр белән районның иҗтимагый советы рәисе Рушад Солтанов җитәкчелек итә. Кешеләрнең ихлас эшләүләреннән минем үземнең инде күңелләрем тула. Чөнки шулай тиеш, шулай булырга тиеш. Ләкин күңелнең рәнҗегән чаклары да бар. Шул чистарган урынга тәмәкесен ырыткан, багашын ташлап киткән һәм башка үзенең көнкүреш чүпләрен ташлаган райондашларыбыз бар. Аларның шушы карашлары, ички хәрәкәтләренең түбән дәрәҗәдә булу минем үземне бик нык борчый. Бүгенге көндә комплекста корылган үлән чыбыкларны җыештыру, тырмалау, чәчәк клубларын сыйфатлау эшләре алып барыла. Бер агач, бер генә куак төбе дә чистартылмыйча калмый. Көріп тұрабыз, бүгін енді мемориал комплекстің бүтін территориясы күзгі шөплерден, қышқы шөплерден арындырылып тұрмалды. Енді қазір брусчаткалар чистартуға кірішечек біз алдағы күнлеріні. Һәм енді әлбәтте хейкәлләргә, обелискаларға, мемориал стеналарға косметик ремонт болачак алдағы күнләрдә. Комплекска килгән һәр кеше үзенең тырыш хезмәте белән батыр райондашларыбызга булган хөрмәтен күрсәтә. Һәр кайсы үзенә бирелгән участокта тырышып эшли. Без ел сайын шушындый өмәләрдә чират буенча катнашабыз. Үзебездән җирлегебез өчен шушындый өлеш кертә алганыбызга бик шат. Чөнки әзме күпме шушы паркка чыгып эшли алсак, үзебездән өлеш кертә алсак, без димәк үзебезнең җирлегебезнең матурлыгын, чисталыгын тәэмин итүдә үзебезнең өлеш кертәбез дип саныйбыз. Мемориал комплекста төрле гаскәрләрдә хезмәт итүчеләр хөрмәтенә куелган обелисклар да арта бара. Әле кайчан гына биредә чик сакчылары гаскәрләрендә хезмәт итүчеләр хөрмәтенә эшләнгән обелиск булса, бүген инде аларның саны 5-кә җитеп килә. Мемориал комплексларда яңа безнең төзелешләр барлыкка килде. Безнең беренчеләрдән булып ил сакчылары, гаскәрләрендә хезмәт итүчеләр, һава десант гаскәрләре бик күләмле итеп алар инде үзләренең шушы обелискны эшлиләр. Инде быел иншалла ул бетәр дип көтәбез. Һәм инде зур белән теләк белән чеченецлар безнең Чечен сугышында катнашучылар, Чечен сугышы ветераннары алынды. Безнең хәрби диңгез флотында хезмәт итүчеләр майдан алды һәм инде аларда эш башлады. Бөек җиңү көне мемориал комплекс чистарган, төзекләнгән хәлдә каршы ала. Гүя ул үзенә олы кунаклар җыя. Шушы чисталык һәм матурлык ел дәвамында саклансын иде. Батырларыбызга булган хөрмәтебезгә тап төшерми, аларның истәлекләрен топламый яши алсак иде. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.